Якын дустым, сиңа минең киңәш шул. Кешеләргә сереңне сөйләмәс бул. Эшендә нәрсә янганын үзең бел. Үзең кайгыр, үзең йыгыла, үзең көл. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, сөйләшмә, бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Алар йырткыч, алардан читтә бул син. Алар барда бүрең бер якта торсын. Серең белгәч, кызартырлар йөзеңне. Жүлләр бу дип ачырмаслар күзеңне. Кача күр, кыш кыби, мактауларыннан. Хәбәрдар бул ки, шунда ау барыннан. Әгәр басса сине бер заманны, юламый йомшамас хәсрәт ва кайгы. Утыр аулакка, кайда һич кеше юк. Сабыйдай тәмле-тәмле күз яшы түк. Килеп керсә берәү, нәкъ шул чагында, сиңа мин бер киңәш әйтим тагында. Диген син күзләрем никтер авырта. Өзелми яшь ага, кич һәм дә иртә.